Россияда диспансерлаштыру программасы 10 ел элек башланды. Мәҗбүри медицина иминиятләштерү нигезендә бу процедура бушка үткәрелә. Программа кысаларында 18-39 яшь арасындагы гражданнар 3 елга бер тапкыр, 40 яшьтән узганнар ел сайын белгечләргә күренергә тиеш. Безнең районда диспансеризация бүгенге көндә бик актив рәвештә алып барыла. Безнең участок табибларыбыз һәм шәфкать туташларыбыз үз эшләренә бик җаваплы карап, үз эшләрен бик төгәл эшлиләр. Ашказан эшчәнлекләрен тикшерәбез, маммография үткәрәбез, смотровой кабинетларга кертәбез, анализларын, бөтен төрле анализларны алабыз. Үпкә, йөрәкне тикшерү керә. 2 елга бер тапкыр 40 яшьтән узган хатын-кызлар маммография узалар. Үз сәламәтлекләренә битараф булмаганнар мондый мөмкинлектән теләп файдаланалар. Безнең инде үз сәламәтлекләренә битараф булмаган хатын-кызларыбыз бик теләп киләләр. Безнең план бу елга 1425 иде, бүгенге көндә 1052 хатын-кызыбыз үтте. Һәм шуларның инде уже 600дән артыгы маммография результатлары описация ителде дә, и 2 хатын-кызыбызда үзгәреш кайтты. Мин авылдан килеп йөрим 20 километрдан. Килеп шунда бер тикшеренеп китү кирәк. Һәр безнең яшьтә бара, яшь түгел, яшь булгач, яшь барган саен һаманда ул аны тирәдә чыгып тора, бер килеп тикшеренү. Мәҗбүри төбрә бер үзен килеп тикшеренү икенче бер. Сәламәтлек үзебез өчен кирәк. Хатын-кыз яман шиш авыруларын алдан ачыклау мөмкинлеге бирә торган анализларны үз вакытында елга бер тапкыр тапшыру мәҗбүри. Үз сәламәтлекләрен кайгыртучы хатын-кызларыбыз елга бер тапкыр обязательно медосмотр, диспансеризация үтәргә тиеш. Булган үзгәрешләрне без инде учетка алып, киләчәктә аларны күзәтеп торабыз. Белгечләрне күп райондашларыбызның үз сәламәтлекләренә ваемсыз булулары борчый. Анализ әзер булганнан соң килеп кызыксынмаучылар, чакырып та медицина тикшерү узудан баш тартучылар күп. Онкологик авыруларның елдан-ел яшәруен һәм күбәюен онытмаска иде. Һәр кешегә үзенең сәламәтлеге үзенә кирәк. Әгәр дә син сәламәт буласың икән, кәеф тә күтәрелә, эшләргә дә сәләтләр арта. Шуңа күрә безнең диспансеризация программасы эшләп килгәндә мин һәрбер кешене диспансеризация үтәргә чакырам. Авыру азганнан соң хастахана юлын таптау беренчедән бик кыйбатка төшә. Икенчедән файдасы без өметләнгәнчә булыр микән? Бер көн вакытыбызны диспансерлаштыруга багышласак, ел буена тыныч күңел белән яшәрбез. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.